MTV. Hayırlı yol kişileri dostlar. Efirde Tatar estradasının iң şəb jırların hem jırçıların toplağan muzikal beyiklik hit paradı. Hem alar bilen sizni tanıştırışı min Ranim Nuriyev. 16 sentyabr günü İtaliyanın Verona şəhərində tanılğan məxəbbət qurbanı Julieta'nın tuğan günü belgilәп үтелә. Әйе dostlar, Shakespeare'nin tanılğan əsərinin tuğan günü түгел, onun төп героyының туган көне. Jırçılarыбызның әлеге әдәби шедеврны укыганнары бармы? Алар гомумән нинди китаплар укырга ярата? Bu haqda to'liq alдағы bir saatda. Гадәттәгечә тапшыруыбыз башында biz bir резидентыбыз белән сау булашабыз. Зөфәр Хәйретдинов башкаруында пар алма җырын тапшыру кысаларында соңгы тапкыр тыңлабыз. Kollarıma eğilip tizlendin sen, kullarında eğilip paralama, düşlerime girip her gün sulay tağına tuğla gidip yuğalama, özleri bile düştü paralama, yetimlenip oldu almağaş, özüle bit indi uzak köyüm yalnızlıktan deva bulmağaş. Özünü bile düştü paralmakta, yetimlenip oldu almağaş. Özüle bit indi uzak köyüm yalnızlıktan deva bulmağaş. Шоу-біз тапшыруының алыштыргысыз корреспонденты, Татар эстрадасының яшь башкаручыларының берсе Дамир Зиннатуллин музыкаль бейеклеге өчен көрәшкә кушылып китә. Без яшь талантыбызга уңышлар телибез һәм бергәләп аның башкаруында җыр тыңлабыз. Hislerime yalıttın sağlım, ne kuruladım karışımdan, yılmayırğa sebep tapın, suyundirdin sen tonqaşın, kütmegenden akış gibi bitip girdin canıma, uylarımla esir ettin, güngönüm sen aşkına. Kanatlanıp ışıp baran, sensiz bəxitimni tapmam, qarangıda yaktı izim, mindən singə yollar salğan, aldı almam sandığı aşın, küngelimlə yol açtım, izlim seni qıyğaş qaşın, yılmaydın da mindən qaçtım. Sağınaman, tam yıldızım, sensiz kalamam yalnızım. Unutulam, yanlarımda deva bir şu canlarıma. Sağınaman, tam yıldızım, sensiz kalamam yalnızım. Unutulam, yanlarımda deva bir şu canlarıma. Sağlanaman, tam yıldızım, sensiz kalamam yalnızım. Unutulam,
Yanlarında devam bir şey canlarıma. Sağınamın tam yıldızım, sensiz kalamın yalnızım. Unutulan yanlarında devam bir şey canlarıma. Sağınamın tam yıldızım, sensiz kalamın yalnızım. Unutulan yanlarında devam bir şey canlarıma. Dilera Lelidinova Romeo һәм Джульеттаның кайнар мәхәббәтенә багышланган әсәрне укыганы юк, ләкин аның киносын караганы бар. Аның фикеренчә, китабы да шундый ук кызыклыдыр. Аның соңгы укыган китабы Яршаллыда яшәп иҗат итүче Зифа Кадырованың Сагынырсың, мин булмам китабы икән. Диләрә әлеге әсәрне бер утыруда булмаса да бик тиз укып бетерүен искәртте. Ой, йылдызлар бүләк итмә әле, нурың сипсен алар күпләргә, мәхәббәтең назлы карашларың, алып менсен мине күкләргә, синең белән шундый рәхәт миңа, карашыңнан назлар түгелә, сөюеңне тоеп яшәгәнгә. Bir yılmaya күңлем бөркелә, синең белән шундый рәхәт миңа, карашыңнан назлар түгелә, сөюеңне тоеп яшәгәнгә, bir yılmaya күңлем бөркелә. Аңларсыңмы мине җаныкаем, шатлык яшен тыя алмаса, сүзләр беткәч сөю аңлатырга, сандугачлар булып сайраса, синең белән шундый рәхәт миңа, карашыңнан назлар түгелә, сөюеңне тоеп яшәгәнгә, bir yılmaya күңлем бөркелә. Булсаң иде һәр чак янарымда, сулмасын дип синсез чәчәгем, беләсең бит йөрәк син дип тибә. Яшәү түгел синсез яшәүем, синең белән шундый рәхәт миңа, карашыңнан назлар түгелә, сөюеңне тоеп яшәгәнгә, bir yılmaya күңлем бөркелә, синең белән шундый рәхәт миңа, карашыңнан назлар түгелә, сөюеңне тоеп яшәгәнгә, bir yılmaya күңлем бөркелә, сөюеңне тоеп яшәгәнгә, bir yılmaya күңлем бөркелә. Чәчкә әлеге әсәрне укыганын, укымаганын хәтерләми, ләкин сюжетын яхшы белә. Җырчының хәзер әдәбият укырга вакыты юк, ләкин шулай да кызы Весна өчен ул йоклар алдыннан әкиятләр укый.
син яптың, башканы син таптың, мин көтәрмен диеп уйладым. Ялгызлык бик яман, тик мин ялгыз калмам, тормышымнан мин әле туймадым. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәрмен дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, табармын бер терәк, хисләремә бүтән ябышма. Китүләр бик авыр, җаннарны өшетә, сулкылдый күңелдә үпкәләр. Артыңа борылма, яныма ыргылма, хисләр үдерли дә үтәләр. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәр бу дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, табармын бер терәк, хисләремә бүтән ябышма. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәр бу дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, табармын бер терәк, хисләремә бүтән ябышма. Ник кабат кайтасың, жанга ут саласың, йөрәгем ачкычы бүтәндә. Ир булып кала бел, мәхәббәт була бер, үткәннең тузанын күтәрмә. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәрмен дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, янымда бары терәк, хисләремә бүтән ябышма. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәр бу дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, янымда бары терәк, хисләремә бүтән ябышма. Мин синнән көчлерәк, янымда бары терәк, хисләремә бүтән ябышма. Хисләремә бүтән ябышма. Лилия Гимадинова исә әсәрне укыганы да, киносын караганы да бар. Лилия гомумән романнар укырга яратуын белдерде. Шундый күләмле әсәрләр сайлаганга күрә, җырчының соңгы китабы инде ярты ел укылып бетмичә ята. Җырчы хәтта аның исемен дә оныткан. Төшләреңдә диеп әйткән идең сау булашканда. Төшләремдә күрәм сине хәзер, югаласың таңына аратканында. Yanamda dağın sinsiz günüm, dünya meşakkatı iğnemine. Yarı eli tatlı düşlerim var, sağlığın
Yalıylar şulay yaşidiler Düşlerinden kınıda kış olar Alıp kilse iken tatlı düşler Bahit iridesine yol solar Yanamda dağın sinsiz günüm Dünya meşakkatı iğnemine Yari ele tatlı düşlerim var Sağınğanda seni önümde Yanımda dağın sinsiz günüm Dünya meşakkatı iğnemine Yari eli tatlı düşlerim var Sağınğanda seni önümde Yari eli tatlı düşlerim var Sağınğanda seni önümde Firdus Simaевның Джульеттаға булган мондый игътибарга бераз ачуы килде. Әсәрдә бит төп геройлар икәү, ник аның берсенең генә туган көне билгеләп үтелә соң дип хафаланды ул. Firdus белән килешми мөмкин түгел. Әсәрнең исемендә дә алар икесе искә алына, әмма туган көн никтер Джульеттаныкы гына. Моны үзгәртеп Ромеоның да туган көнен уздыра башларга кирәктер. Alıştırmam seni berkimge Nur bulup balık gitsin günilde Yerek durum senin eşinle Tolsun vardır suyuk eşinde Yaratam, yaratam, yaratam Sözlerinde mınkacan ratam Minna başka kirek tügülle İksin güne minun küngülde Yaratam, yaratam, yaratam Sözlerinde mınkacan ratam Minna başka kirek tügülle İksin güne minun küngülde Бигрәк шәп җыр. Кем җырлый бу җырны әби? Базарнан bir колхозник, Firdus Табаев деген малай. Demek Rabbim şulay yaratkan Özü seni mina karatkan Ömür bu yoklik yeneşe Bakıt bir deyip neşe Yaratam, yaratam, yaratam Sözlerine min kacan ratam Minna başka kirek tügülle İksin güne minun küngülde Yaratam, yaratam, yaratam Sözlerine min kacan ratam
Рамил Закировның Ромео һәм Джульетта әсәрен укыганы бар, ләкин җырчы аны яшь чакта мәктәптә укыган икән. Шуңа күрә ул аның бар нюансларын да хәтерләми. Гомумән алганда Рамил китаплар укырга ярата, аңа бүләк ясыйсыгыз килсә, психологиягә бәйле фәлсәфи китаплар алырга мөмкин. Эх, дәрт бар иде җыры белән Рамил бүген 5нче урында. Буенда сайрый гармон сыздырып, өеңдә йокласаң да уятырбыз сызгырып. Безнең күрше авылда гармон өзгән чагында, уйнап көлеп шаулап биек шулай булсын тагында. Biz idek, biz 12 kız idek. Синдә егетләр янында без шаян йолдыз идек. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Төшик шишмә буена бергә кичке уенга, күмелсен шишмә буе дәртле җырларга моңга. Әйдә минем каршыма чак, син парлап биргә, риза таңа канчы шулай шаярырга көлергә. Biz idek, biz 12 kız idek. Синдә егетләр янында без шаян йолдыз идек. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Дәртебез моң тулы күңелебез, җырлар биюгә оста егетләр һәм кызлар без. Уйнап торсын гармоннар, агылсын дәртле моңнар, шатлык нурына күмелеп атсыннар алсу таңнар. Biz idek, biz 12 kız idek. Синдә егетләр янында без шаян йолдыз идек. Урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Джульеттаның туган көне бүгенге көндә дә Верона шәһәрендә зурлап уздырыла. Әлеге әсәргә багышланган төрле күргәзмәләр, концертлар, бик зур чаралар уздырыла икән. Бу үзенчә әлеге әсәрнең бөек шедевр булуын тагын бер кат искәртәдер дип саный Ризат һәм Зинирә Рамазановлар. Үпкәләмә җыры белән алар бүген 4нче урында. Зинер үпкәләмә инде. Зинер дим. Рафаэль, тукта инде. Дөрес булмады бит инде. Ничек? Минем. Зинерне мин яратам. Үпкәләмә
Hit paradımızın birinci üçlügün Zeynep Fərxəddinova açıb jibərə. Tatar estradasının tanılğan jırşısı Shakespeare'nin əligi əsərin oxuğandan soң bik keyifsizlənib yürüyün iski aldı. Jırşı tırmışda andi vaqıqalar yoxdur deyib işana. Məxəbət bəxət quanışlarga gına kitirigə tiyir deyib sanı Zeynep Fərxəddinova. Jeyyan dostlar jıyılışqa şəşək ata güllərdə Qarur edəkləri yüzədir ərəmədə güllərdə Jeyyan dostlar jıyılışqa şəşək ata güllərdə Uzğan ömürlərinin buyularında Qatı bulsaq idilə biz birgə Jiləkətən qayıtıb kiləm Jiricilərin işitməməli Sizini də şulay görəm Jiləkətən qayıtıb kiləm Jiricilərin işitməməli Sizini də şulay görəm Altını dəngə tapdın fəlləli Su bıylarında yürügən çaqda Altını dəngə tapdın məlləli Jirim jilət Gürülügənləri bilən Biz yürüyüb dost işlərimi Bir digənləri bilən Jirim jilət Gürülügənləri bilən Biz yürüyüb dost işlərini Bir digənləri bilən
Эльмира Нагыймова китап укырга яратмый, ләкин шулай да мәктәп елларында әлеге әсәрне укыганы булган. Җырчы китап укып вакыт уздырганчы буш вакытларында дуга ятлавын белдерде. Һәм мондый танылган китапларның фильмнарын карау аңа бик ошый. Вакыт тәзрәк китә, эчтәлеге дә хәтергә ныграк сеңеп кала дип җиткерде Эльмира Нагыймова. Шын күңелдән сөйгән ярлар алмаша алтын балдак саф хисләрне бәхеткә илткән сукмак алтын балдак саф хисләрне бәхеткә илткән сукмак алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине алтын балдак түгәрәк ошыда шигедә юк сиңа булган хисләремдә җаныкаем шундый юк сиңа булган хисләремдә җаныкаем шундый юк алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине алтын балдак шагылама күзләреннән нур тама Алла бирсә иң бәхетле булырбыз бу дөньяда Алла бирсә иң бәхетле булырбыз бу дөньяда алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине Джузеппе Вивиани исемле галим Ромео һәм Джульетта әсәрен бөртекләп җиренә җиткереп тикшергәннән соң 1284 ел Джульеттаның туган елы дип белдергән. Димәк, быел Джульеттаның тууына 733 яшь булыр иде. Исегездә булса, әсәрдә ул нибары 13 яшьлек кызчык буларак тасвирлана. Булат Бәйрәмов әлеге әсәрнең нәкъ менә шул кимчелеген билгеләп узды. Ул вакытта нинди ярату булсын инде дип белдерде Булат Бәйрәмов. Рәхмәт. Тәмле булган. Кайчан син үзең ошырга пешереп, өстәлләр әзерләп, миңа романтика ясыйсың?
шулай сайладым. Соң мәртәбә, соңғы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә, соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Күзләр күзгә карап бер-береңне сөеп яшәүләргә ни җитә. Соң мәртәбә, татлы хисләр белән янсын безнең йөрәк көймичә. Соң мәртәбә, соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә гүя уталды. Шулай дип, дуслар, нәтиҗәләрне чыгардык, җырчыларны барладык, куелган сорауларга җавапларны алдык. Димәк, саубуллашырга да вакыт. Икенче атнада музыкаль биеклекнең югары дәрәҗәсенә кем ирешер, вакыт күрсәтер. Ә бүгенгә мин, Ранил Нуриев, барыгызга да күтәренке кәеф теләп, саубуллашам. Пока.